Исәнмесез балалар, бүген үшпочмаклар тигезлегенең икенче билгесе белән танышырбыз. Теорема. Әгәр бер үшпочмакның бер ягы һәм шул як янындагы ике почмагы тиңдәшле рәвештә икенче үшпочмакның бер ягына һәм шул як янындагы ике почмагына тигез булса, андый үшпочмаклар тигез була. Теорема буенча безгә нәрсә бирелгән һәм нәрсәне исбатларга кирәк? Әйе, безгә 2 ABC һәм A1 B1 C1 үшпочмаклары AB ягының A1 B1 ягына тигезлеге шушы яклар янында ятучы почмакларның тигезлеге бирелгән. Ягъни A почмагы A1 почмагына, B почмагы B1 почмагына тигез. Бирелгән ABC һәм A1 B1 C1 үшпочмакларының тигезлеген исбатларга кирәк. Теореманы исбатлау өчен A түбәсе A1 түбәсе белән AB ягы аңа тигез булган A1 B1 ягы белән тәңгәл килерлек итеп, ABC үшпочмагын A1 B1 C1 үшпочмагы өстенә салыйк. A почмагы A1 почмагына, B почмагы B1 почмагына тигез булганлыктан, AC ягы A1 C1 нуры өстенә, ә BC ягы B1 C1 нуры өстенә салыныр. Шуңа күрә C түбәсе AC һәм BC якларының уртак ноктасы A1 C1 нурында да, шулай ук B1 C1 нурында да ятар. Һәм шулай булгач, бу нурларның уртак ноктасы C1 түбәсе белән тәңгәл килер. Димәк, AC һәм A1 C1, BC һәм B1 C1 яклары тәңгәл киләләр. Шулай итеп, ABC һәм A1 B1 C1 үшпочмаклары тулысынча тәңгәл киләләр. Димәк, алар тигез. Теорема исбатланды.